Без Башкортстанның Туймазы һәм Бәләбәй районнарыннан җыелышып килдек. Кондракүл командасы, Бәләбәй татар гимназиясе укучылары һәм Туймазы районының Төмәнәк авылы укучылары. Бу җыенга беренче тапкыр килдек. Бик шатланып, куанып килдек. Башка чит җирдән килгән сәләтле балалар белән аралашу мөмкинлеге туды безгә. Birinci tafkırayı. Noel uğraşıp kan evet. Başka лагерьlerden ayrılamaz. Ayrılar. Kubrak bilim yağına topladılar. Sənətli bağlar yığılған. Бүтүнөй бир дагышай, мен ойлайм, бул сәләт лагерь бүтән лагерьләрдән иң шәбе дип уйлыйм. Башкортстанда мондый лагерь юк, шулай бит? Хәер. Димәк, сезгә Татарстанда да бик. Татарстанда бик шәбе. Киләсе елларда киләчәксез. Сезгә оештыру ягыннан катлаулыклар очрамадымы? Барыбер үзенчәлекле лагерь бит булса. Бу бик үзенчәлекле форум, оештыру ягы да бик шәп итеп оештырылган. Хәтта менә юлда ук безне каршы алды машина. Тиешле урынга китереп җиткерде, урынны күрсәтте. Кызлар, егетләр бар нәрсәне аңлатып, оештырып торалар. Бер төрле мәсьәләдә килеп тумый, нишлек микән дип аптырашып утырмыйбыз. Сез форумнан нәрсә көтәсез? Форумнан бик күп нәрсә көтәбез. Бик күп төрле яңалык алырга, башка төбәкләрдәге сәләтле балалар белән безнең балаларны аралаштырып, нинди сулыш белән ничек итеп яшәгәннәрен белергә. Алла бирсә, алдагы елда бәлки Башкортстанда да шушындый форумнар оештырылыр.